Исәнмесез, ТНВ эфирын адымнар тапшыруы дәвам итә. Студиядә Сәрия Хабибуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстанның 10 районы корылык шигендә тора. Эссе һәм кыраулы май икмәк язмышын ничек хәл итеп куйды? Район буенча яңгырлар булмады безнең. Шуның сәбәпле җирләр ярылды. Влага юк җирдә. Ишек шакып аргач сезгә килдем. Республикада СВОда катнашучыларга ярдәм фонды эшли башлады. Монда кемне көтәләр? Төрле вопрослар белән, кайберләре медицина вопрослары белән, кайберләре социаль вопрослар белән без шу фонд булуы безгә бик җайлы. Хәләл ризыкта аңа сертификат бирүчеләр дә күп. Әмма ни өчен безнең продукция дөнья базарын яулый алмый? Кирән бер сүннәтебез беренде айырма безнең мусульман араларыбызда булырга тиеш түгел. Илһам Шакиров премиясе. Дәрәҗәле бүләк алучылар нигә яңа илһамнар туачагына инде ышанмый? 100 елга якын арада бер илһам абый гына туган. Бүтән илһам юк бит. Асырлар, еллар аша бәлки туар. Бу атнада җәй башланды. Календарда табигатькә ул инде моннан 2-3 атна элек үк килде. Без быел соңгы еллардан күпкә аермалы буларак климатның үзгәрүен күрәбез. Ул безнең күз алдында бара. Хәзер табигатькә чыксаң, үзеңне июльдәге кебек хис итәсең. Моны синоптик галимнәр дә, авыл хуҗалыгы белгечләре дә раслый. Беренчедән, быел майда 2 тапкыр яңа температура рекорды теркәлгән. Бу яз гомумән иң җылысы булып тарихка кереп калачак. Агрономнар үсемлекләрдә вегетация чоры 20 көннән алып 1 айга кадәр иртәрәк бара ди. Тагын бер рекорд, әмма инде минус тамгасы белән республика буенча майда уртача 20 мм гына явым-төшем булган. Бу норманың яртысы. Хәл Татарстанның көнчыгыш районнарында катлаулы. Әйдәгез картага күз салыйк. Бүген корылык күрсәткече соңгы чиккә җитеп килүче районнар бар. Менә алар монда сары зонада күрсәтелгән. Авыл хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматы буенча Әгерҗе, Менделеевский, Ширмешән районнарында апрельдән нибары 3 мм яңгыр яуган. Шулык зонага Азнакай, Бөгелмә, Алабугалар эләгә. Шулык вакытта чагыштырып карасак, Арчада 57 мм, Лаешта 45, Яшел Үзәндә 47 булган. Әйтик, будай башка елларда бу вакытка 1 метрга кадәр үсә. Быел нәкъ 2 тапкырга кыскарак. Дым булмагач, рапс шытмаган, яшелчәләр чыкмаган басулар бар. Республиканың 9 районындагы игенчеләрнең йөрәге нигә яна? Казанда ишеп яңгыр яуган көнне Фәрүзә Мәҗитова Шулман, Аръягы районнарына юл тотты һәм андагы хәлне күреп кайтты. Татарстанда чәчү башланганнан бирле 1 тапкыр да яңгыр яумаган районнар бар. Аның берсе Ширмешән. Менә бу басуда арпаны 6 апрельдә чәчкән булганнар. Һәм үсентеләргә дым җитмәү күзгә күренеп тора. Җир яргаланган. Бер тамчы яңгырсыз шытып чыккан үсентеләрнең тамырлары зәгыйф. Алар көчле сабак үстерә алмый. Димәк, уңыш көткәннән 2 тапкыр кимрәк булачак диләр. Моның тармаклануында 3-4 не бирә. Булыр иде ул 7 тармактан торыр. И формированиесе да бөтен төрле булыр иде. Да бөтеннәстә балагыдан тора. Дым җитмәгәч, рапс яртылаш кына чыккан. Шушы 3,5 гектарда чәчелгән үсентеләрнең 50% бөтенләй тишелмәгән. Хәзер монда менә шундый ярылган кара туфраклы җир генә. Шытып чыкканнарының тамырларын казып карыйлар, тик өметле түгел. Технологияларны теге саулыйда итәбез, ләкин теге уже менә шул җил сәбәпле, яңгыр булмау сәбәпле тоже туктала шулай үзенә күрә. Менә бу җил без прискүндәгә чыга алмыйбыз, газ кертәлмәйбез. Менә шундый үзенә күрә авырлыклары бар инде. Бу елгы сыйынны бигрәк тә шундый авыр ситуация. Ширмешән районының барлык басуларында да җәй буена менә шундый җилле һава торышы секундына 25 метрга җитә. Ул бер яктан явам дип килгән яңгыр болытларын да куып җибәрә, икенче яктан туфрактан дымны суыра. Камерында селкетә торган җил монда. Бу Оренбург турбасы дип аталган республикадагы махсус шундый җилле зона. Мөслим, Азнакай, Баулы районнары аша уза. Нәкъ шушы һәм Актаныш, Әгерҗе районнарына корылык куркынычы яный да. Татарстан картасы бүген 2 төстә. Яшел ягында явым-төшем җитәрлек, сары белән күрсәтелгәннәрендә яңгыр сирәк ява. Гомумән алганда, быел май аенда яңгырлар нормадан 2 тапкыр кимрәк була. Бүген республикадагы 2 миллион 800 мең гектар чәчелүк җирләренең яртысында иген үсеше тоткарлана. Менә бүгенге секундә бу безнең паемы
сорты, көзге будай, бурчак астына чәчелгән иде көздән инде, бөтен удобрениялар кергән, бөгенге секендә ул 40 сантиметр. Ул булырга тиеш, бөгенге секендә 1 метр былтыр булган, 1 метрда 10 сантиметр былтыр явымнар булган дәвердә. Шушы ук язгы бодай басуларын Әлки районында эзләп таптык, чагыштырып карыйбыз. Восток зернопродукт җәмгыяте бу. Үсентеләр монда Ширмешәнгә караганда 10 сантиметрга биегрәк. Яңгыр әлләни явып куандырмаган. Монда җил алай ук көчле түгел, җире уңдырышлы. Янәшәдә терлекчелек комплексы, тирис чыгаралар. Узган ел белән чагыштырганда инде бу әзрәк кимрәк дәрәҗәдә менә яңгырлар булмау сәбәпчел инде. Һәм әзрәк менә булган туңдырды бит инде әзрәк салкыннар менә монда бер хуҗалыкта 10 градуска кадәр минус салкыннар булды. Менә шуларның да тәэсире бардыр инде үсештә наверное. Менә явым-төшемгә килгәндә узган ел белән чагыштырганда инде менә узган елда 63 мм булса, май айына бусы елны 16 мм. Монысы арыш басуы. Узган ел бу җирләрне парга калдырган булалар. Пар җирендә үскәнгәме шактый биек. Чабар вакыт җиткән синажга алалар. Алга таба дөнья хәлен белеп булмый, тирлек азыгы әзерләп калырга кирәк диләр. Ну башак бу кырда әзрәгене барбыр. Яс. Кырылык үзенекен үзе итә инде. Яшелчәләр дә үсми. Шушы 4 гектар мәйданда кишер яңагына берән-сәрән чыккан. Ә шүп үләннәре инде икенчегә күтәрелгән. Бу кишерләр быел үсеп өлгерерме дип фермер аптырашта калган. Влаги не хватает, не сможет зайти, потому что глубина посева там 2-3 сантиметра у моркови, она полностью в сухой земле лежит. Бәрәңге, сарымсак, орлык суганга су сиптерәләр. Шуңа алар өметсез түгел. Су сиптерү аппаратын 2010 елдагы эссе җәйдән соң авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәме белән сатып алган булалар. Быел иртә кич эшли. Аннан су килә торган күл генә китмәсен диләр. Корылык булгач, су шактый кимегән инде. Менә мондай погодалар күрсәтә безгә, что киләчәктә менә бу полив дибез бит инде ничектер кире башлап җибәрергә, затратный булса да ул терлек азыгы ни әзерләү өчен булса да ул вайберләр кирәк. Бүген республикада тагын ярты елга җитәрлек терлек азыгы бар диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Ә мондый коры еллар аны 2 елга җитәрлек итеп әзерләп кую кирәклеген күрсәтә. Киләчәк буласы яңгырларга бик өметләнеп карыйбыз. Шуңа карамастан без менә бүгенге көндә шушы көньяк районнарга безнең тәкъдим именно шу азык культураларын күбрәк чәчү, чөнки безнең баш саны, хайваннарның баш саны зур. Аларны ашатыр өчен кирәкле кадәр азык әзерләү бүгенге көндә алар ул якта проблема булырга мөмкин. Метеорологлар әйтүенчә, быел майда 2 температура рекорды теркәлгән. 1 майда һава 30 градуска кадәр җылына. Мондый эссе май 103 ел элек булган. Икенче рекорд 25 көнне кабатлана. Һава 31 градуска кадәр җылына. Апрель айы буенча уртача һава температурасы узган елларга караганда 5 градуска җылырак һәм озак вакытка антициклон урнаша. Хәзерге вакытта безнең климат шушы глобальный потепление аркасында ул нервозный дип атала, чөнки бездә күп куркыныч явлениялар күзәтелә. Блокирующий антициклоннар да алар 30 елга бер күзәтелгән булса, хәзер алар ешайдылар. Бу да инде менә глобальное потепление нәтиҗәсендә дип атала. Җырларда җырланганча тупыл мамыклары июль башында гына очарга тиеш булса, быел 1 ай алдан хәзер үк дөнья тутырып очалар. Алмагачлар да 15ләрен көтеп тормыйча май башында ук чәчәк атты. Шымырт чәчәкләре дә 3 атнага иртәләде. Башка елларда бу вакытта әле атарга да уйламаган болын чәчәкләре, әйтик, зәңгәр кыңгыраулар менә нинди булып үскән инде. Галимнәр һәм авыл хуҗалыгы белгечләре быел республикада үсемлекләрнең вегетация, ягъни үсеш чоры 20 көннән алып 1 айга кадәр иртәрәк бара диләр. Басуларда күрергә мөмкин инде арышның чәчәк ата башлаган. Бу вакыт өчен безнең Татарстан шартларында ул иртә көренеш, но безнең май вакытында тагын бит әле салкынрак көннәрдә булды. Җәй булай барса, бәлки без бер атна 10 көнгә урып җыю эшләренә иртәрәк тә керешербез. Уракка кадәр яңгыр явып, игеннәр үсеп китәр. Нәтиҗәдә уңыш алай ук начар булмас дип өметләнә игенчеләр. Синоптиклар июнь аенда явым-төшем нормада булачак дип вәгъдә итә. Галимнәр фермерларга, басуларга, корылыкка чыдам орлыкларны утыртырга киңәш итә. Безнең үзгәрүчән һава шартларына яраклы махсус орлыклар чыгарганнар. Быелгы корылыктан һәм кыраудан зыян күргән фермерларга басулары иминиятләштерелгән булса гына дәүләт ярдәме тия диләр. Татарстандагы 3 миллионга
якын чәчүлек мәйданнарының нибары 450 мең гектары гына иминиятләштерелгән. Быелгы кебек алмашынучан коры һава шартлары бу мәсьәләгә җитди караш таләп итә. Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Владимир Гурьянов, Адымнар. Бу атнада Россиянең барлык төбәкләрендә дә махсус хәрби операция ветераннары һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү буенча дәүләт фонды филиаллары эшли башлады. Ул Ватанны саклаучылар фонды дип атала. Россиядә президент Владимир Путин указы буенча оештырылды. Без әле моннан 1 ел элек үк махсус хәрби операция башлангач, анда катнашучыларның һәм гаиләләренең шактый сораулары барлыгын күрдек. Өлеше мобилизация игълан ителгәч, алар бермә-бер күбәйде. Һәм әлеге мәсьәләләрне берничә өлешкә бүлеп карарга булыр иде. СВОда катнашучыларга турыдан-туры кагылышлы юридик нечкәлекләр. Аларның гаиләләренә ярдәм һәм халыкның битараф булмаган кешеләрнең оешмаларның гуманитар ярдәм туплау илтү үзенчәлекләре. Яңа фонд беренче чиратта СВО ветераннары белән эшләячәк. Инвалидлык алу, тернәкләндерү, психолог ярдәме эшкә урнаштыру. Икенчедән, балалары, ирләре СВОда һәлак булган гаиләләрне үз канаты астына алу. Алия Хәйретдинова фондның беренче эш көннәре белән танышты һәм 102 ишекне шакып, монда соңгы өметтә килүчеләр белән аралашты. В этот момент у меня просто из-под ног ушло. Я не осознаю то, что у меня уже мужа нету. Все кажется, что я его проводила в командировку, что он должен приехать. На тот момент я родила, я говорю, у тебя дочка, ты должен вернуться, потому что ты ее не видел. И он сказал, Оля, здесь много таких. Ольга Дермидонтованың ире Дмитрий кызын бер тапкыр да күрмичә һәлак була. 14 ел элек Казанның Суворов һәм артиллерия училищесын тәмамлаган егетне хәрби хезмәткә Бурятиягә җибәрәләр. СВОга да шуннан китә. Элек шатлыгы да, кайгысы да уртак булса, хәзер 2 баланы тәрбияләү авырлыклары бер Ольга җилкәсендә. Хәзер аларның җәйге ял мәсьәләсен хәл итеп йөри. 3 или 4 дня назад я пыталась звонить во всякие организации, там ФСС, пенсионные. 2-3 көн элек берничә учреждениягә мөрәҗәгать итеп карадым. Шул исәптән ФСС, пенсия фонды, хәрби комиссариатка. Әмма төгәл җавап бирүче булмады. Шәхси сораулар да күп. Тагын бер тарих. Радик Нуруллин СВОда контузия алып кайта. Хәзер эшкә урнаша алмый. Каягына булмадым инде, йөздә бер кабинетка җырганым, бер каяда бер нәрсә белмиләр. Биржа трудагына пардлаганда депутатка Государственной Думага Тапилинга барганым, улайта урнаштырабыз сезгә, сезне эшкә булышабыз дип, я пардлар биржа трудага анда 1000 ярым айга пособие җибәрделәр, мә 2 бала несовершеннолетний калдын. Иң авыр сорауларга җавап табып, ярдәм итү максатыннан Россиянең барлык төбәкләрендә Ватанны саклаучылар дәүләт фонды эшли башлады. Казандагы филиалы Химиклар сараенда урнашкан, аның эшчәнлеге белән бу атнада Рөстәм Миңнеханов килеп танышты. Монда хәзер 9 социаль координатор эшли. Алар белән берлектә табиблар, Мәгариф министрлыгы белгечләре, социаль яклау хезмәткәрләре, психологлар, хәрби комиссариат вәкилләре утыра. Социаль түләүләр, ветеран статусы, инвалид таныклыгы алу һәм башка сораулар каралачак. Махсус хәрби операциядә катнашкан бер кеше дә игътибардан читтә калмаска тиеш ди Рөстәм Миңнеханов. Помощь бойцам и членам их семей одно из приоритетных направлений в нашей работе. С самых первых дней мы оказываем им все необходимые меры поддержки. Окружить заботой и вниманием каждого ветерана СВО и их семьи, особое внимание уделить семьям, к сожалению. И есть такие факты у нас. Безгә можно килергә 9 сәгатьтән 18 сәгатькә хәтле обедсыз эшлибез без. Фонд җитәкчесе Гүзәл Удачина әйтүенчә, ел ахырына кадәр филиаллар Татарстанның барлык районнарында да ачылачак. Кешенең проблемасы бар, ул монда килә, без аның проблемаларын монда хәл итәбез. Бер кая бүтән барырга кирәкми. Безгә килә алалар СВО ветераннары һәм СВОда үлеп кеткән малайларның, җегетләрнең гаиләләре. Үзебезнең базабыз бар һәм шул база ярдәмендә без хәрбиләр
эзләп табабыз, аларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтәбез. Тол хатыннарны балаларның җәйге ял мәсьәләсе борчый, үзләренә психолог ярдәме кирәк. Резидә Гатауллинаның ире 1 ел элек Херсон өлкәсендә һәлак була. Мне кажется, это вот первое место, куда могут обратиться, и мне кажется, сразу будут помогать, потому что... Ирем үлгәч, без туганнар янына Казанга күчтек. Торак алу буенча килеп туган сорауларны хәл итәр өчен каягына шалтыратмадым. Бер кайнар линиядә калмагандыр. Бу фонд төрле белгечләрне бер урында туплый. Бу бик җайлы. Мне кажется, вот детям сложнее, наверное. Балаларга да психологик ярдәм кирәк. Аларга безгә караганда да авыррак. Без дөнья мәшәкатьләре белән онытыла алсак, алар гиләтиләрен көтә. Бөтенләй күрми калганнары да бар. Үскән саен сораулары артачак. Йөрәкләрендә тирән яра калдырмас өчен белгеч ярдәме кирәк. Бу фондның Яшел Үзәндә урнашкан филиалы. Бүген монда 8 СВО ветераны исәптә тора. Дмитрий шуларның берсе. Хәрби операциягә аны 2022 елның февралендә җибәрәләр. Май аенда мине шартлап аягы өзелә. Бүген Дмитрийны инвалидлык буенча социаль түләүләр мәсьәләсе борчый. На сегодняшний день возникает вопрос по выплате губернаторской. СВОда катнашканнарга губернатор акчасы булырга тиеш дип ишеткән идем. Дөресме бу, юкмы, шуны беләсе иде. Тиеш икән, аны алу өчен нинди документ кирәк? По группе инвалидности. Минем соравым инвалидлык группасы белән бәйле. Әлегә андый таныклыгым бар, әмма ул бер генә елга бирелде. Аны ничек озайтырга, нинди табибларга мөрәҗәгать итәргә фонд хезмәткәрләре барсын белешәбез дип вәгъдә иттеләр. Бу фондның булуы бик тә әйбәт инде. Чөнки без барыбызда бер бүлмәдә бер-беребез белән киңәшеп эшли алабыз. Моңарчы 101 ишекне шакып, анык җавап ишетмәгән Радик Нуруллина да бу атнада социаль координатор кабул итте. Һәм ул очрашудан соңгы өмет белән чыкты. Менә монда 102-нче кабинетка килдем, нәрсә була икән белмим, шунда әйттем, бөтен әйберне белмим, ничек була. Ел ахырына кадәр 180 белгеч әзерләргә җыеналар. Әлегә мөрәҗәгать итүчеләр күп түгел, гадәттә һәлак булган яки хәзер СВОдагы хәрбиләрнең хатыннары координатор булырга килә. Чөнки бу мәсьәләләрне алардан да тәгаенрәк белүче юк. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Майда Татарстанда зурлап уздырылган Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумга нәтиҗә ясалды. Анда каралган кайбер мәсьәләләр буенча эш башланды да инде. Россиядә 20 миллионнан артык мөселман бар дип исәпләнелә. Димәк, анда күтәрелгән мәсьәләләр илдә яшәүче һәр 7нче кешегә кагыла. Әйтик, бездә хәләл индустрияның алга табада үсәчәге табигый хәл. Ә ул тормышның барлык өлкәләрен кулачлый. Азык-төлек, медицина, сәнәгать, туризм, билем бирү, финанслар. Хәләл хезмәт күрсәтүчеләр өчен эшке базарда эшләү һәм тышкысын яулауда хәзер нинди кыенлыклар бар. Алдагы репортажны карыйк. Биредә безнең комитет тарафыннан бик җайлы программа эшләнелде. Общепитка барып, хәләл ризык ашарга форсат булды. Хәзер хәләл кафе, рестораннарны телефоннан махсус кушымта аша табып була. Шәригать кануннары буенча эшлибез. Безне дә шунда кертегез дип Казанның 400 туклану ноктасы комитеттан сораган. Туры килү килмәүләрен ел дәвамында тикшергәннәр. Ниндидер кафеда, ресторанда сертификат бар икән, документ бар икән, бу вакытта аңа таянырга була. Кызганычка 400 кафедан Казанда 100 генә хәләл була әйтергә. Атнасына бер мәртәбә вакытын билгеләмиешә бездән кеше барып шунда карый. Әйтик, мобиль кушымтага түбәтәй кафелары кертелгән. Сертификатлары бар. Казанда күптән эшлиләр. Хәзер халыкара базарны өйрәнәләр. Большое внимание уделяем для открытия. Сертификатыбыз Мәскәүнеке. Алар аша халыкара сертификат бирүчеләр белән элемтәдә торабыз. Чит илгә чыгар өчен зур әзерлек кирәк. Бу тышкы әзерлек, шимал табу кебек мәсьәлә генә түгел. Базарны өйрәнергә, тәэмин итүчеләрнең товарын өйрәнергә кирәк. Хәләл сертификат алырга теләүчеләрне хәләл стандарты буенча комитет вәкилләре тикшерә. Эш күп, хезмәткәрләр җитми. Булганнары чит тел белми. Чөнки бүген халыкара сертификат алам дисәң, документларны махсус әзерләргә кирәк. Россия Ислам университетында шундый белгечләр укыта башлаганнар. Бу атнада беренче 15 кеше таныклык ала. Аларның артуы берничә телдә иркен сөйләшә белүләре безнең эшмәкәрләрнең чит ил базарларына чыгу мөмкинлеген арттырачак диләр. Здесь, это в принципе хорошо, поскольку государство заинтересовано. Бу яхшы күренеш. Димәк, дәүләт тә чит ил базарына хәләл продукция белән чыгу
юлларын эзли. Моның өчен белгечләр кирәк. Бигрәк тә форсы култыгы илләре белән килешүләр төзегәндә. Малайзия, Индонезия илләрдә бар. Әмма хәләл ул гади генә бизнес түгел. Шәригать кануннары төгәл үтәлергә тиеш. Без дә үзебезнең белгечләрне әзерләгәндә шуны аңлатырга тырышабыз. Хәләл икътисадның бер тармагына түгел. Хәләл ул рухи, әхлакый төшенчә. Илнар Әхмәтҗанов ит сата, Энҗе Гайнетдинова казылыклар җитештерүче оешмада эшли. Татарстан эшмәкәрләре чит ил базары белән кызыксына, әмма еракка сатуның үз проблемалары бар диләр. Чем дальше надо сразу много вести. Күп итне анда барга, это риск большой, потому что ит тиз бузылатырган продукция. СНГ илләрен карамыйсызмы сату буенча? Безнең продукциябыз теге кыска вакытлы срогы, шуңа күрә әле аңа барып җитмәдек дип әйтим микән. Монысы инде логистика, ягъни товарны тиз арада илтү мәсьәләсе килеп баса. Бер төп мәсьәлә шунда тора. Алып бару, алып кайту һәм мәсәлән инде әгәрдән бер точкага, бер кибеткә кертергә туры килә икән, яки дә оптовый база белән эшлибез икән, шартлар үзгәрә. Шуңа күрә безгә торговый оптом базалар кирәк. Бүген Татарстанда авыл хуҗалыгы тармагында гына 100 оешма хәләл азык-төлек җитештерә. Хәзер бу продукцияны Төркия, Алжир, Мавританиягә җибәрү мөмкинлеге өйрәнелә. Әлеге илләргә юл ачырга кирәк ди министр. Вакыт җитте. Моны форум күрсәткән. Безнең практически бөтен сөт заводлары сертификатлаштырылган бүген. Ит продукциялары, птицефабрикалар, йомырка продукциясе, каз-үрдәк продукциясе. Алар басса безнең сертификатлаштырылган, экспортка саталар, но безгә арттырырга кирәк. Мисал өчен Бразилия ул беренче урында тора хәзерге вакытта. Хаҗ вакытында алар ашата аларны, без дә ашата алабыз, без ризыкларыбызны җибәрә алабыз. Шуңа күрә шул нисбәттән безгә мөмкинчелекләребезне күрсәтергә кирәк аларга. Чит ил базарын яулый башлаган оешмаларның берсе Кәүсәр кооперативы. Үрдәк ите һәм башка ризыкларны БДБ илләренә саталар. Во-первых, они сами желали с нами работать. Чит илләр үзләре хезмәттәшлек итәргә теләк белдерде. Бигрәк тә якын көнчыгыш илләре: Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан. Хәләл стандартлар буенча сыйфатлы продуктка ихтыяҗ бар. Хәләл сертификатын Россия Диния нәзарәтенең хәләл стандартлаштыру халыкара үзәгеннән алганнар. Аның белән БДБ илләрендә сәүдә итеп була, әмма ул барлык илләрдә дә гамәлдә түгел. Безнең предприятиеләргә Сәүдә Арабстанга чыгыр өчен, Эмиратларга чыгыр өчен, шул ук Малайзиядан көтәбез аудиторларны, аннарысын Индонезия турында уйлыйбыз. Шул дәүләтләрдән аудиторлар киләләр, тикшерәләр орган сертификацияның эшен, шулай ук аларның эшләрен тикшерәләр предприятиеләргә барып. Мин уйлыйм, хәзер иң яхшы вакыт безнең экспортерларга чыгып, менә бу экспортный потенциалны реализовать итәргә. Димәк, халыкара форумның мөһим бер нәтиҗәсе буларак шуны әйтергә мөмкин. Ислам илләренең һәр дәүләткә туры килә торган гомуми бердәм стандарт булдыру теләге бар. Һәм аның турындагы беренче фикерләр нәкъ менә Татарстанда яңгырады. Рания Абдрахманова, Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Алмаз Зиядинов. Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, вакыйгаларга юмраша караш Кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаров. Моннан берничә ел элек Татарстанның халык артисты Айдар Абый Файзрахманов үзенең бер интервьюсында булай дигән иде. Татар җыр сәнгатенең үлчәү берәмлеге дөнья масштабыннан чыгып исәпләгәндә ул Илһам Шакиров, халыкчанлык үлчәвендә Әлфия Авзалова. Алар орбитасында башка җырчылар бар, әмма үлчәү берәмлеге барыбер алар. Бу атнада Казанда республиканың әле яңа бүләге Илһам Шакиров исемендәге премияны тапшырдылар. Аңа Татарстанның халык артистлары Флюра Сөләйманова, Фердинанд Саляхов, Әсгать Хисматовлар, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәүдәт Гыйләҗев лаек булды. Премия милли җыр сәнгать өлкәсендә югары казанышлар, башкару осталыгы, халыкчанлык традицияларын саклаган өчен бирелә. Кемнәр ул? Илһам Шакиров мирасы аша милли рухны саклаучылар, әмма әлегә яңа илһамнар туачагына шикләнеп караучылар. Her vaqtda da benim repertuarımda xalq җырлары, катлаулы, халкыбызның йөзен, аның тарихын, генетикасын, географиясын күрсәткән шундый эскадрон, Бөдрәтал, Буранбай, Таштугай, анда татар башкорт көйләре, уйыл, алар барысы да катлаулы һәм озын җырлар, киң сулсыраган җырлар. Алар барысы да соңыннан Илһам абый тарафыннан да миңа җырларга кушылды. Мине ул шушы фольклор җырлар аша бөтен дөньяга алып чыкты. Мин дөньяның 37 илендә җырладым. Бик күбесе үзем Фәннәр академиясеннән, аннан соң гастрольләрдә җыеп айтылган җырлар. Менә шушы хезмәтләр барысы да инде миңа Илһам Шакиров исемендәге премия булып кайттылар. Фердинанд Саляхов 40 елга якын Илһам Шакиров белән филармониядә эшләгән. Бөек җырчы аның остазы була. Һәр җырчыга аның дәрәҗәсенә омтылырга кирәк ди ул. Академ вокал белән халыкчан башкару манерларын икесен бергә кушып, моң буасын ачкан кеше. Татар җырын
зур әсәрләр итеп эшләгән. Аның үзенең композиторлык талантында күрсәткән әсәрләре. Менә бу әсәрләр бүген туарлармы? Илһам Шакиров шәхсе менә шушы биеклектә эшләгән. Бездә шул биеклеккә менәргә тиешбез. Бурычлы сиңа мин, әнкәем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын. Тагын бер лауреат Татарстанның халык артисты Флора Сулейманова. Премияны аңа алданрак 84 яшы тулган көндә тапшыралар. Илһам Шакировның яшьтәше, чырдашы, бөтен иҗатын, сәләтен, татар җыр сәнгатен үстерүгә багышлаган шәхес. Моң патша бикәсе диләр аның турында. Халык кабатланмас тавышы йөрәккә үтеп кергән җырлары өчен яратты. Илһам булмагач хәзер бетмәгән нәрсә. Контроль юк шикелле тора миңа. Менә мин әтик Илһам исән булып, Илһам тыңлыйсы булса мине, мин башкачарак уйларга тиеш. Хәзер менә бернинди ни юк дигән шикелле менә. Контроль юк шикелле. Җырларның сүзләрен онытамысың? Җырларның сүзләре әле Аллага шөкер пока. Онытылмый. Алар бит минем дога шикелле. Мин әнкәемне төшемдә күрдем. Иртән гөлләргә су сибә иде. Халык җырлавы номинациясендә премиягә Фәүдәт Гыйләҗев лаек булды. Ул Башкортстанның Чакмагыш районыннан җырчы гына түгел, баянчы буларак та танылган. Халык җырларын Илһам Шакиров репертуарыннан да әсәрләр башкара. Мәктәп елларыннан бирле тыңлап, сокланып үстек. Аның җырлары, аның моңнары халкыбыз күңелендә мәңге яшәячәк. Без инде аларның җырларын өйрәнеп, аларны тыңлап, сокланып, менә аларның җырларын җырларга тырышып яшәдек. Аршаңарга мин гел барам, гүлләр алам шул, гел барам, гүлләр алам. Татарстанның халык артисты Әсхат Хисмәтов Илһам Шакировны кумирым дип атый. Музыкаль белеме булмаса да, мәктәп елларыннан ук җырлаган. Соңрак бөек җырчы белән танышканнан соң Илһам абый бер кәгазь кисәгенә үзе җырлаган җырның ноталарын язып биргән була. Аны истәлек итеп саклый, хатирәләр күңелендә, репертуарында күп җырлар Илһам Шакировныкы. Каягына барсам да, машинамда Илһам абый дискысы, инде хатыным әйтә, тыңлап тоймадыңмы ди. Мәйтәм, тыңлап тоярлык түгел. Мин тагы шуны да әйтәм, тик инде җырлыйлар Илһам абый репертуарыннан. Әз генә булса да аның ниндидер бер милизмнарын, бормаларын әз генә алсалар әйбәт булыр иде. Аларны үзгәртергә кирәкми, алар халыкның күңеленә ничек кергән, шулай калырга тиеш. Быелгы премия ияләрен борчый торган мәсьәлә бар. Сәхнәне сәнгатькә бөтенләй кагылышы булмаган кешеләр җырлар, әсәрләр басты диялар. Заманча дигән булып, менә заманча дигән булып, татар җыры шәритмәкче булалар. Бу әлбәттә бик борчый торган әйбер. Аның репертуарына җырлар, алар җырланалар, аны яшьләр алып җырлый. Аларны алып җырлый, конкурска килсә, тотар өчен. Кайдыр үзенең концертларында берәр җыр, менә мин шундый җырда җырлый беләм дигән. Гомумән алганда инде шул зәвыксыз, затсыз җырлар бик күп. Илһам Шакиров дәрәҗәсенә җитәрлек җырчылар тагын туармы икән? Табигать бик бай дип әйтәбез, әмма ул саранда була белә. Менә 100 елга якын арада бер Илһам абый гына туган. Бүтән Илһам юк бит. Асырлар, еллар аша бәлки туар. Өметләник тусын иде, булсын иде. Илһам абый әйткән, җырлагыз, ләкин миңа сәхнәдә шәхес бирегез, ул җырның мәгънәсен аңлап җырласын дип әйтеп калдырган Илһам абый. Ничек бар менә Илһам абыйдан үрнәк алырга кирәк. Үрнәк, ул безнең эталон булырга тиеш. Быелгы лауреатлар Илһам Шакировны белгән, аралашкан буын, оннан үрнәк алучылар. Бай мирасы саклансын, киләчәк буыннарга безнең аша барып җитсен дип телиләр. Кайыннарның җилдә тирбәләве, рәхәт бирә минем күңелгә. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Саитова, Адымнар. Шушы репортаж белән безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.